Дейме, Булгарда концерт куйдык бит әйме. Онда да килде бит ул. Менә юк дип әйтә белми торган кешедер ул миңа калса. Юк, ул бөтен кешегә дә түгелдер. Шулай менә. Әлбәттә, инде син бигрәк. Ул безгә генә шундый рәхәт Дус дисең бит. Татарстанның халык артисты Вадим Захаров бездә бүген кунакта. Вадим, арыгынамы? Арулармы сез? Хәерле иртәләр барыгызга да. Әле шундай Сезнең өчен абиттер инде бу. Шундай әйтеп бетерә кирәк, безнең радио тыңлаучыларыбыз тыңлый түгел, күрә дә ала. Булгар радиосының ВКонтакте төркемендә кирип карый аласыз. Вадим, кара әле. Менә крашында гадәттә өлкән кешегә дәдәй диләр, әйме? Менә татарда бар, наным, нәнәм дип әйтәләр. Кичкенә кешегә дә сүз бармы? Менә син миннән яшәрәк бит инде. Белмим, безнең якта бит ул дәдә дип сөйләшү юк, ул бит. Мен без кичкенәдә алай дип өйрәнмәгән, бездә дәдә орнына күбрәк теге агай диләр менә. Мәсәлән, Миколай агай. Яшьләргә Кичкенәрәкләргә кем дип дәшәләр? Энем, сеңлем диләр инде. Менә Апаем. безнең азнакай якларында апаем диләр әйе. Белмим, апаем дип бездә хатын кызга дәшәләр. Олы кешегә дәшәләр. Безнең якта кичкенәләргә апаем дип дәшәләр. Менә шундый үзенчәлекләре дә бар. Әйтә алмыйм мин кичкенәләргә. Яра, юк. Вадим Захаров. Ничек соң хәлләрең, Вадим? Иҗат дулкынында кайныйсың, күреп торабыз, күзәтеп торабыз. Ничектер инде һәркем елга нәтиҗәләр ясый башлаган дип тә ишеттек. Әле син ясый башладыңмы 2025 елга нәтиҗә әле иртәрәкме? Нәтиҗә дип, нинди нәтиҗә ясарга инде? Нәтиҗә, алай мин нәтиҗәләр ясап йөргәнем юк. Ну так бөтен. Ну планлаштырган әйбер була бит. Киләсе елга план корасың. План белән яшәмим мин. Ничек алай була ул? Мин хыял белән генә яшим, план белән. Хыял яшәтә диләр. Гомеремдә план белән яшәгән кеше мин план корып куйсам, минем ул килеп тә чыкмый, бармый да ул. Менә шунда шул көнне шулай әйтәм. Былай ни дип уйласаң, минем барып чыга торган җир. Вадим, мин хәзер шок каттым. Не? Ират кеше мин хыял белән, без ярый хатын-кызлар хыялы индеме? Мин хыял белән яшим дигәнеңә мин шок каттым. Бу элегелектән шулаймы? Элегелектән. Нәрсәләр дип хыялландың? Бар идеме синең кичкенә Менә шушындай тормыш турында хыялландым. Инде шул тормышка җиткәч тагын да хыяллар. Концертлар куясы килде, шуңа күрә булыр микән ул берәр заман дип хыялландым менә шул. Чынга ашмаган хыял бармы? Сен бөтен хыялларда тормышка ашып килә, но кирәгеннән ал соңрак. Нисәгә? Соңарып бараймы? Графиктан. Үз вакыты диләр бит һәр нәрсәнең дә. Юк, менә шулайдыр инде, мин килешәм, ни түгел. Менә мин кичкенә чакта бик зур хыялым бар иде. Бу башлангыч сыйныфта укыганда, аннан соң инде әдәбият дәресе керә башлагач мин инде артист булырга хыялландым бит инде, әйме? Театр артисты. Башлангыч сыйныфта минем милиционер буласым килгән иде. Бөтен кешенең дә милиционер буласы килгән. Юк, бөтен кешенең егетләрнең әйе, менә хатын-кызның милиционер буласы. Мин була. буласы килмәде, милиционер. Пожарный, космонавт. Белмим, я шофер, шундый нәрсә дип язылган ниләр истә калган инде. Мәктәптә сорыйлар ишин. Инша яздыралар. Но мин җырчы булам дип йөрдем, гел. Мин әйтәм, җырчы булам. Ни өчен? Кемнән күрдең? Чөнки мин безнең өйдә менә видеомагнитофоннар чыккан гына вакыт иде. Ул бит юк иде. Күрәл Вадим ничек күзләре янып сөйли моны. Әти алып кайтты да, и гел бездә видеокассета күршеләрдә ала башладылар бит. Безнең авылда кеше бер нәрсә алса, бөтен кеше ала башлаган. Бөтен җирләр бер нәрсә сала башласалар, бөтен сала башлый. Бәрәңге казый башлаган шикелле бу инде. Әйе. Не? И бөтен кешеләр кинодыр, теге Кичаннарның Хин кинолары. Индийский киноларында Арнольд Шварценеггер, Терминаторлар чыккан. Ван Дам. Бөтен кеше шул киноны карыймы? Ә миңа кайталар концерт. Кем концертлары иде ул? Ол не? Салават абиныкы, Зәйнәп апаларныкы, аннары ул вакытта солянка деген сүз юк әле теге. Шундый җыелма концертлары, минем спектакльләр килмәләр шундый карап үстем мин. Мин кинодыр, теге сугыш турында не карап үстем. Ул вакытта шул хыял бар иде, менә кара Салават абый ничек җырлый. Шуның белән бер сәхнәдә басып торам әле дип. Шуның белән тәрбияләнгән ишин мин. Шулар белән. Ялгыш кына кассетага башка бер яздырган булмадымы? Видеомагнитофонны яздыра торган пишүче булмагандыр. Әле вакытта юктыр андай озыр. Вадим әллә кая күңеле белән хатирәләргә чумды һәм Салават абый дигәч, Вадим, синең репертуарыңда Салават Фәтхетдиновның репертуарыннан алынган җырлар да бар. Менә шушы җырларны башкарганда тамашачы кара әле Вадим,
Ничек башкарасың? Тик Салават яхшырак иде, яисә син яхшырак башкарасың дигәннәре юкмы? Эй, бар инде ул. Салаваттан бетерек. Шыгабы сен аны язучылар көп инде. Мин аны бит яхшы итеп башкарудан ышанда түгел. Жыр, мен ойлайм, жырланырга тиештир дип, жугалып жапмасын дип. Бул бит жугалып жата. Эрем менен ничектир шундый жырлар. Нечеге жырламыйдыр ул, мен өзүнө да айтканым бар, нече жырламыйсың дип Салаваттан айта. Мен узган жолы менин бир жырын урлаган. Бартыр болду буга сизде. Мен дә бу суранда әйтәм, мен дә әйтәм бер жырыңны жыр жуклыктан түгел. Күңелгә кирип калган кассетадагы Кирип җырлар. калган менә шул. Мен дә әйтәм берәрне җырласам дип әйткән инде. Ярар, Вадим берне. Сайла дидеме әллә үзе әйттеме? Ул бер җыр икәү булды. Берсе шәфкать туташы, икенчесе. Бер онытылмыйсың дигән бер җырын менә быел концертка киттек. Анысын әле мин ишетмәдем. Мен уйлыйм аны тамашачыларның да бик ишеткәне юктыр дип. Онытылмыйсың. Бер генә куплетын. Инде. Әле болай да җырлыйсы бар. Шушы студияга килеп утырган сайын эме, миңа гына шулаймы ул, или минем чукулан тавыш ойнамаган була, уянмаган була. Нәрсәгә? Или салкын тигән була миңа. Гел шундый состояниедә киләм мин. Син беләсеңме, без бөтен кешедән дә сорамыйбыз җырлар дип. Без фақат үзебез яраткан, җырлый белә торган җырчыларга гына андый сүз туа. Ышаныч булган җырчыларга гына. Бу барыбер җырып чыгачак дигән җырчыларга гына. Вадим, беләсеңме, безнең радио тыңлаучыларыбыз сиңа нәрсә дип язалар? Хәерле иртә. Үзегез генә сөйләп утырмагыз. Вадимны сөйләтегез. Вадим белән бик матур интервью караганым булды. Бик нечкә күңелле икән Вадим дигәннәр. Вадим, сине Күңел нечкәлеге турында киләсе чыгышта. Әйе. Рафил Джалалиев һәм Илмира Гыйльфанова. Şaba atlarım, bir mingə süz qatmağız, uyuğa batqan şaqlarım, bir mingə süz qatmağız, uyuğa batqan şaqlarım, şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu məhəbbət niklər bulay, dilləri təsvadaştıra, bu məhəbbət niklər bulay, dilləri təsvadaştıra, şiyeler, gözlerini kamaştıra, bu məhəbbət niklər bulay, dilləri təsvadaştıra, bu məhəbbət niklər bulay, dilləri təsvadaştıra. Gözlerini kamaştıra, bu məhəbbət niklər bulay, dilləri təsvadaştıra.
bullay dillerde sataştıra Bu mehadatnikler bullay dillerde sataştıra Şiyelik toşiyeler gözlerini kamaştıra Bu mehadatnikler bullay dillerde sataştıra Bu mehadatnikler bullay dillerde sataştıra Bu mehadatnikler bullay dillerde sataştıra Dillerde sataştıra Bulgar, Bulgar Radyosu Bulgar Радиосында реклама. Татарстанның атказанган артисты Рифа Зарипов сезнең шәһәрдә. Өр-яңа программа. Ишемдәге тышымда. 1-2 ноябрь байлар сабасы. 3 Әтнә, 4 Әлмәт, 5 Чистай, 10 11 Купмара, 12 13 14 Арча, 15 16 Балтач, 17 Теләче, 21 Яшелүзән, 24 25 ноябрь Апас. Билетлар кассаларда. Чистополь, встречай! Шок-предложение! Настоящая камчатская икра от 810 рублей. Чевыча холодного копчения. Скидка 20%. Свежий улов этого года. С 24 по 26 октября. Улица Ленина, 34А, рядом с ЗАГСом. Подробности у продавцов-консультантов 0+. 2025 год. Рубин Динамо жылы матчында Милана Хаметованың концерты. 1 ноябрь Акбарс Арена стадионы башлана 16:30-да. Стадионга кіру үшін Жанатар картасы таләп ителә. Билетлар клубның рәсми сайтында һәм мобиль кушымтада. Рубин футбол клубы. Жауаплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Огрен 108-06-90-01-31-20. Казан Копылова 2. 0+. 2025 ел. На завод радиоприбор требуются рабочие, инженеры, специалисты. Подробнее по телефону в Казани 8 917 855 0955 8 917 855 0955. Покупайте топливо выгоднее с программой лояльности ТАИФ НК АЗС. С 1 октября 2025 года регистрируйтесь в мобильном приложении, копите баллы и оплачивайте ими следующие покупки. Получайте выгоду с каждой поездки. Подробности о программе лояльности, правилах начисления и списания баллов на сайте taifazs.ru 16+. Медицинский центр доктора Хизриева приглашает на лазерное лечение варикоза на любой стадии с современными методами за 30 минут без госпитализации и реабилитации. Опытные специалисты, передовое оборудование и оптимальные цены. Казань, Исаева 18. Телефон в Казани 225 55 22. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста. Кабаттан сезнең өчен Гүзәлия һәм Эльвира Әхмәтованың иҗат кичәсе. Катнашалар Иркә, Раяз Фасыхов, Филүс Кагыйров, Сиринә Зәйнетдинова, Ямле, Эльвина, Алсу Азат Фазлыевлар һәм башкалар. 11 ноябрь Сәйдәш мәдәният сарае. Оештыручы Тариков ЭИ ОГРНП 339-028-0048. Яшикләве 6+. Яңа күзге коллекция. Порт сауда үзәгендә һәр вакыт түбән бәяләр. Куртка һәм пәлтәләр, свитер һәм толстовкалар, шалбар һәм джинсы шалбарлар. Күпләп сатып алу бәясеннән аяк киемнәре. Порт сауда үзәге. Казан, Оренбург тракты 160 йорт. Гүзәл Уразова. Кабатланмас концерт программасы белән Казанда 1 ноябрьдән алып 5-сенә кадәр Уникста. Бу концерттан читтә калырга ярамый. Яшикләве 6+. 2025 ел. Булгар радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Ришат Фазлиахмәтов. Şəşəgə qoyula, axırın iskən jil bilən. Olma
bilen şulpan yıldız Dağın aldından kökte yana ay bilen şulpan yıldız Dediler düşlerimi de kure bu yanısam kalam yalğız Dediler düşlerimi de kure bu yanısam kalam yalğız Sayra sayra seni sandığa şımağlı tavışın bilen Sayra sayra seni sandığa şımağlı tavışın bilen Min de şarına koşulayım kaygı sağışım bilen Min de şarına koşulayım kaygı sağışım bilen Min de şarına koşulayım kaygı sağışım bilen Ertangi shay Ertangi Hayırlı ertangi şeyler. Vadim Sakharovga zor уңышлар тілейбіз. Буласы концертларын күтіп алабыз, яратабыз. Син мыңа лайық, тавыш, ут, жырлары, ут, ижади уңышлар тіләп Азат белән Лилия. Рәхмәт егез. Вадим, һәр вакыт менә шушындый жылы, сине хуплап, сине зурлап, сине канатландырып тора торган СМСлар, хәбәрләр генә кабул итәсеңме, әллә инде бераз күңелне тырный торганнары да буламы арада? Алай теге мен айта алмасам, артык теге күңелне тырный торган смслар язалар дип. Но меңгә берәү буладыр. Хейтлар сирәк инде. Юк, мен аны башта кем икәнен дә аңламыйдыр инде. Хейтер диләр бит. Нинди кеше булды инде. Ул теге Гөлнашарны язып Гөлнашарны язып ятучы кеше икән инде дип аңлаттылар инде. Димәк, синдә андыйлар бар хәзер? Ну, шун меңгә берәү булса гына мен алай. Нәрсә дип бәйләнәләр? Шул меңгә берәү. Мәсәлән, сәхнәдә футболка белән чыккансың дигән әйбер ул нәрсә соң ул? Ул начар әйбер ул или хейтер дип аталамы инде ул? Димәк, ул синең сәхнәгә чыкканыңны күргән. Бу иң мөһиме. Ул синең концертыңа килгән, димәк. Я социаль челтәрләрдә күзәтә. Бер кеше язган менә, аннан соң язганнарын хәтерләмим. Вадим футболка белән чыккансың, репетиция ясарга чыктың белән сәхнәгә дип язган әйбер ул. Yok, ул нинди футболка булган соң? Ул образ, бәлки ул образга туры килә торган футболка булгандыр, әйме? Сәхнәдә киеп чыгышы. Стилистлар кушкан футболка дигәнсең. Вадим, сиңа шундый кызыклы гына сораулар әле монда. Хәерле иртәнге шейләр. Сезне бик яратып тыңлыйм. Бүген бигрәк тә, чөнки аның иҗатын бик яратам. Бигрәк тә кайтара алмам җырын. Минем соравым Вадимга. Ул бу тормышта бәхетлеме? Һәм аның өчен бәхет нәрсә ул? Бу беренче сорау. Икенче сорау. Һәм тагын бер сорау. Алтын балык тотса, үзенең нинди теләген әйтер иде икән? Мин аңа бары уңышлар, гаиләсенә тигезлек телим. Хыялый дидең бит, әйдә, хыяллан. Хыяллан әле. Нәрсә бу? Иң беренчесе, син тормышта бәхетлеме һәм бәхет синең өчен нәрсә? Бәхет бөтен кешеләр бәхетле бу тормышта. Дип уйлыйм мин. Минем өчен бәхет канәгать булу. Бары бердән дә канәгать булсаң, бәхет шулдыр дип уйлыйм мин. Син канәгатьме? Әлбәттә канәгать. Мин моңарча канәгатьм. Мин монда канәгать булачакмын. Аңладыгызмы, дуслар? Вадим канәгать һәм бик бәхетле. Икенчесе, алтын балык тотсаң, үзеңнән нинди? Бу сорауны Болгар радиосына килгәч, бирмичә калган сорау гел шушы сорау. Шулаймы? Юк, моны язганнар. Безнең әле биргән юк иде. Моны радиодан язган. Шулаймы? Алтын балык тотсам, кыздырып ашарым. Белмим. Син балыкчымы? Гел якын кешеләрем, яраткан кешеләрем янәшә булсын дип әйтерим. Шуларның бәхетле булганнарын да күрсәм ярар дип теләрим. Бу бик глобаль булды инде, әйме? Нәрсә дип әйтим инде. Юк, кайберәүләр бит инде алтын балык тотсам, менә нәрсәне шуны сатып алырым, мәсәлән, шулай берне үземдә булдырырым. Син глобаль рәвештә үзеңнең якыннарыңның һәм әйләнә тирәдәгеләреңнең килгән әйберне аласың инде ул. Акчага аласың дигән. Проблема түгелдер дип уйлыйм мин хәзерге заманда. Иң мөһиме сәламәтлек диләр хәзер. Сәламәтлек.
Менә теге эзгене не антын сорарга булыр. Вадим, уянып беттеңме инде? Андай балык бармы ул? Уянып беттеңме әле юкмы? Вадим балык тотарга китә, дуслар, балык бармы, андый алтын балык бармы дип сорап утыра башлады. Шуңа күрә языгыз ансын да. Şey узып китте Рөстәм, бер тапкыр балыкка да барып булмады. Үземдә дә шул ук хәл. Бер тапкыр барып кайттым инде менә. Балыкчылар җыенымында дуслар. Ярар, Вадим, тагын бер кат сорыйм, уянып беттеңме инде? Кем белгән инде? Әйдә тикшереп карыйбыз, бер шәрсез булмый бит инде. Нишим хәҗерләр Чөнки радио тыңлаучыларыбыз яза, Вадимның җырлавын йөрәккә сарымайлар булып ята, ул тавышы, ул үзе шундый сөйкемле дигәннәр. Мөслимнән Ләйсәни апаң дигән, шулай булгач, монда Ләйсәни апаны һәм радио тыңлаучыларны сөендерергә. Мин каршы түгел инде, мин теге килгән саен бу җырлый алганын күрсәтә дип уйлаучы кешеләр булмасын, менә шул хейтерлар дип әйтүем мин. Әле ниләр уйлама. Без сорыйбыз бит аны. Әйдә. Мин яратам сине аңласам да, яратырга сине ярамасын. Үзең дә бит миңа тартыласың. Күзләреңнән күрәм яратасың. Бер-беребезне шулай өзелеп сагынып, бәхетләргә сусап, җитте кочакта. Күрешүләр көтеп, янарбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp, bəxtlərgə susab, şiiti kuşakta. Görüşürlər kötüp, yanarбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Yıllar unutturur bu düğüne, savgılı deyip mindən kitip bardın. Usudu yıllar lakin mini sağınıp, yanıp yarsıp mina kirep bayıttın. Bir-birimizni şulay üzülüp sağınıp, bəxtlərgə susab, şiiti kuşakta. Görüşürlər kötüp, yanarбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Üstümde bitinde şiter deyip, hislerimden bırılıp giriş yaptım. Seni güne sevimni anılap, yürek işegeni kabak baktım. Birbirimizni şulay üzülüp sağınıp, bəxtlərgə susab, şiiti kuşakta. Görüşürlər kötüp, yanarбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Bir-birimizni şulay üzülüp sağınıp, bəxtlərgə susab, şiiti kuşakta. Görüşürlər kötüp, yanarбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Görüşürlər kötüp, yanarбыз biz yatlarının yarlar bulsak da. Yatlarının yarlar bulsak da. Svita muzikalar, alkışlarsız kırılar. Афарин! Alkışlar әлбәттә. Әлбәттә, кая күрә алкышлау. Афарин. Кушылып җырладык, биедек дуслар, сез дә шулай иткәнсездер. Инде безнең радио тыңлаучыларыбыз шундый
тәмле смслар юллыйлар. Тавышы дигән берәү. Вот, Афарин Вадим. Афарин уңышлар сиңа. Бик яратабыз Башкортстан нефтекамы дип Бик зур язалар. рәхмәт. Шундай бик күп җылы теләкләр килә. Вадим, нормальный кеше Вадимга начар смс язырга тиеш түгел. Минем өчен ул идеаль кеше дә җырчы да. Исән сау була күр, Вадим Борисович. Синең урының сәхнә түрендә дигәннәр. Вадим, балык темасына кергән идек бит, әйме? Әйдә план салып куябыз. Киләсе елга Алла бирсә. Бер баш платинасына барабыз. Шунда чакыралар әнә. Яхшы. Алла Анда бирсә- балык бармы икән? Менә балык бар дигән. Юк, безгә алтыны кирәк синән. Алла бирсә, Алла бирсә. Монда енді тигәле. Кызыр бар. Вадим Борисович хыял белән яшим диде бит инде. Алла бирсә, шул декабрь айында көтәсеңдер инде. Зарыгып. 13 декабрь. 13 декабрь Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 13 декабрь 13 премия. Алла бирсә, миңа да килергә дип әйттеләр. Дигән сигнам. Димәк, син дә лауреат. Барлык тамашачыларны да чакырып калабыз. Шушы матур тегез урысча әйтмешли событие дип әйтәбез бит. Вакыйга. Шушы вакыйгага килегез, күрешеп, менә шундый матур бәйрәмнәрдә генә күрешеп, яшик, аралашып яшик. Бер-беребезнең шатлыкларны гына уртаклашып. Амин. Амин, амин, амин. Бәхетләргә сусап түгел, бәхетләргә төренеп яшәүләр ясын. Шулай бит. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, Вадимга юллаган барлык смсларыгызны үзенә айрым-айрым юллыйбыз. Шуңа күрә кабул итеп алыр, Алла бирсә. Инде Вадим безнең радио тыңлаучыларыбызга бәлки теләкләрең бардыр, сиңа теләкләрне бик күп юллыйлар. Мин бу арада Болгар радиосына бик часто килә башладым, бик еш. Без сине яратабыз, радио тыңлаучылар ярата. Шулай еш чакырганыгызга, радио тыңлаучылар белән, тамашачылар белән тагын бер тапкыр шулай аралашырга мөмкинлек биргәнегезгә. Исән сау булыгыз, исән сау эшләгез. Уңышлар булсын, һәрберебезнеке дә тынычлык булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт Вадим килгәнең өчен, рәхмәт матур җырларың өчен, иҗатың өчен, гомумән булганың. Киләсе очрашларга кадәр дип саулашабыз. Рәхмәт. Иртәнге шәм туктатырга бер шора. Ашыкма вакыт, ашыкма, яшь гомерне кылма син. Секундлары, минутларга, минуты, сәгать икәни. Ашыкма вакыт, ашыкма, яшь гомерне кылма син. Ашыкма